Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Ягулык бәяләре артты. Белгечләр киләчәктә нинди үзгәрешләр көткәнен аңлатты. Яшь алмагачлар бакчасы берничә көн эчендә юкка чыкты. Агачлар кемгә һәм ни өчен кымаучаулаган? Хәзер татар халкының үз токымлы атлары бар. Чын татар атын Римма Султанова күреп кайтты. Ягулык бәясе артты дип зарлана автомобиль йөртүчеләре. Кайбер станцияләрдәге электрон таблода 92 маркалы бензин 42 сум тора. Федераль дәүләт статистикасы мәгълүматларына караганда, июньдә Россиянең 58 төбәгендә ягулык бәяләре арткан. Идел буе төбәгендә 92 бензинның уртача бәясе 41 сум 70 тиен. Белгечләр фикерен Гүзәл Габдуллина тыңлады. Соңгы атналарда бензин бәясе уртача 1 сумга кадәр артты ди машина йөртүчеләр. Шул ук акчага хәзер ярты 1 литрга әзрәк ягулык салабыз дип зарланалар. 41 с копейками забыл уже. А раньше сколько? Вот когда поставили? 40-50 или 40-40 был где-то. 42-45 где-то так за литр. 92-й. Угу. Я на 1500 заправляю, все, меняю каждый раз, просто поезжаю, все. Ягулык станциясында бензин бәясе майда кисәк күтәрелде дип аңлаттылар. Хәзер исә бәяләр әкренләп үсә. Барысы да хөкүмәт белән килешү нигезендә эшләнелә ди белгечләр. НДС һәм инфляция хисабына бәяләрне бераз арттырырга 2 тапкыр рөхсәт ителгән. По первому кварталу это 1,7%, по НДС 1,7%. Вот если по тем ценам прибавлять, то есть до таких пор топливо в принципе может подняться. Будет оно подниматься вот ровно настолько? Я не могу сказать, это же все-таки рынок. Поэтому на эти величины позволяет повысить соглашение, еще раз повторяю, которое подписано казаком и участниками рынка. Рөхсәт нигезендә бәяләр 3,5% артырга мөмкин, әмма моның кайчан буласы билгеле түгел. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яшь алмагачлар аллеясы урынында хәзер бушлык. 3 ел элек шәһәрдәшләр хәйрия фонды белән берлектә 58 һәм 59 комплекслар арасында агачлар утырткан иде. Берничә көн элек аларны казып алдылар. Агачлар кемгә кымаучаулаган һәм әлеге урында нәрсә булачак? Тулырак алдагы сюжетта. Алмагачлар 58-дә 13 йорты каршында үскән. Рәзилә ханым да шул йортта яши. Ял итәр өчен менә дигән урын иде ди ул. Тәрәзәдән карап тордым инде, кемдер агачларны утырта, яшеллек создавать итә, жительләр өчен кемдер алып ата, жәлләп карап тордык. Но белмибез нәрсә өчен кисеп аталар. Монда бик матур иде, һәрвакыт гөлләр утырталар иде, чәчкәләр үсеп утыра иде. Агачларны менә алып киткәннәр, ник ала иткәннәрдер инде белмим. Бүген шәһәрдәшләр белән Үзәк башкарма комитеты вәкилләре очрашты. Әйтүләренчә, генплан буенча биредә Ахметшин урамы белән Мәскәү проспектын тоташтыручы автомобиль юлы булачак. Шулай ук биредә яңа сәүдә үзәге булыр дип көтелә. Аның хуҗасы территорияны төзекләндерүне һәм автомобиль кую урыннарын булдыруны үз өстенә алырга тиеш. Әмма бу яңалыклар шәһәрдәшләрне сөендерми. Здесь будет каменные джунгли у нас. Вы посмотрите, какая зелень была. Здесь люди старались, сажали деревья, яблони, вишня. Зелень какая-то была, а сейчас все это хотят выстричь, вырезать, выкинуть все это. Каменные джунгли устроить, здесь хотят строить дорогу. Эта дорога нам не нужна. Очрашу ахырында гомуми җыелыш оештырырга кирәк дигән карарга килделәр. Ул якын көннәрдә 58-нче мәктәптә булачак. Алмагачларны казып алучыга карата исә административ хукук бузу өчен җавап бирергә туры киләчәк. Фәридә Сабирҗанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шылтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллы пляжларында су керү рөхсәт ителми. Бүгенге көндә бары тик Әлмәт һәм Түбән Кама шәһәрләре пляжларына гына санитар-эпидемиологик бәяләмә бирелгән. Роспотребнадзор белгечләре су коену сезоны башланыр алдыннан һәм җәй буена суның сыйфатын тикшереп торалар. Май аеннан башлап августка кадәр су коену урыннарында атна саен суның микробиологик торышы тикшерелә. Айга 2 мәртәбә санитар-химик күрсәткечләр бәяләнә, айга 1 мәртәбә паразитологик һәм вирусологик күрсәткечләр анализлана. Коену сезоны
башланыр алдыннан бер мәртәбә яр буендағы кымда тикшерелә, әмма Татарстанның күп кенә башка районнарындагы кебек Чаллы пляжларында тиешле тәртипләр үтәлмәү сәбәпле су керергә рөхсәт алынмаган. Необходимо было сделать. Первое – это оформить санитарно-эпидемиологическое заключение на пляж, который будет использоваться для организованного купания. Второе – это организовать производственный лабораторный контроль за качеством воды водоемов. И в-третьих, это в случае несоответствующей воды водоемов необходимо принять меры по ограничению, запрещению или приостановлению использования этого водного объекта. Быел беренче тапкыр Чаллы һәм Тукай районнары сабантуйларындагы чабышларда татар токымлы атлар катнашты. Мәгълүм булганча, ел башында борынгы татар токымлы ат рәсми теркәлү үзеп паспорт алды. Хәзер республикада аларны үрчетү белән шөгыльләнәләр. Бу көнгә барлыгы 500 ат исәпләнә. Нинди атлар соң ул татар атлары? Аларны кайда күрергә була? Тулпар ат спорты мәктәбеннән Римма Султанова репортажы. Татар җире кайда дип сорасалар, ул татар аты туягы баскан җирдә булыр диләр. Менә ул токымлы татар атлары. Беренче карашка ук башка атлардан аерылалар. Гәүдәгә артык зур түгел, аксыл алтын су төстә. Аяклары аска таба каралып бара. Татар токымына гына хас билгеләр әле бу гына түгел. Чәчләре ак булырга тиеш, ике төсле. Ак та кара шундыра. Төсле булырга тиеш. Сыртларында бер полоса булырга тиеш менә барга. Әнә артка таба барганда ул бетә бара. Монда исә шул күренә, аттарак әзрәк күренә ул. Бу яшь айгырлар Чаллыда әле 2 генә ай. Халык аларны беренче тапкыр ипподромдагы ат чабышларында күрде. Көз көне атлар Башкортстанда республика көнендә чабышачак. Аларны безнең шәһәргә Лениногорский районыннан алып кайтканнар. Анда татар токымлы атларын үрчетә торган махсус хуҗалык бар. Татар атлары турында беренче тапкыр шунда ишеттем, күрдем аларны. Алар анда ат чабышы иде, көрәш иде атлар өстендә, ярышлар иде. Менә атлар ошады, тәртипле матур атлар. Дөрес алар белән эшләргә әйбәт. Татар атлары бик чыдам, ярак араларга 60-80 километрга туктамыйча чаба алалар. Салкыннан курыкмыйлар. Кыш көндә карасыннан үзләре ризык табып ашый торганнар. Аларны кыш буе сарайга япмыйча ачык һавада асрап була. 1000 еллар элек борынгы бабаларыбыз иярләгән татар аты бу көнгә кадәр асыл сыйфатларын югалтмаган. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Сабантуйлар узды, әмма аның матур тәсире күңелләрдә калды. Матур гадәт буенча Күңел радиосы мәйданда шәһәр башкарма комитеты белән берлектә концерт оештырды. 2 сагать ярым дәвамында радио алып баручылар һәм эстрада йолдызлары халыкның кәефен күтәрделәр. Сабантуй сәхнәсендә республиканың танылган җырчылары Казан егетләре төркеме, Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар, Илнур Кулахмәтов, Илсия Бәдретдинова, Фирдус Темаев һәм Гүзәл Уразова. Берсеннән-берсе матур таныш җырлар яңгырый. Концертны оештырырга генераль спонсор Транстек сервис компаниясе ярдәм итте. Ул Чаллыда Реноның бердәнбер дилеры. Бик зур рәхмәт кемнәр безне чакырды Күңел радиосына һәм инде безнең дустана мөнәсәбәт булып эшлибез, яшибез бүген кадәр Күңел радиосында эшләүче хезмәткәрләр белән. Бик зур рәхмәт. Чаллы ул күрсәткеч. Әгәр дә Чаллы кабул итә икән, башка шәһәрләрдә кабул итә дигән сүз. Шундый яхшы кәефләрен халыкның аннан китәсе килми. Мәйдан туп-тулы, димәк кичке концерт шәп килеп чыккан. Бу бәйрәмне оештырырга булышкан спонсорларның тагын берсе автосеть.рф. Халык шундый шат, халык шундый күп килгән. Без инде бик сөенеп, шушы Сабантуйны алып барабыз. Оештыручылар әйтүенчә, быел Чаллы Сабантуен 100 меңгә якын кеше караган. Милли бәйрәм салют белән төгәлләнде. Бу сезгә ишкерә сезнең мәгълүматы без диде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Покупай шубу летом со скидкой до 70%. Сотни моделей шуб. Большие размеры в наличии. Рассрочка только с 21 по 23 июня в Экспокаме. Аттестационный пункт «Надежность» проводит аттестацию сварщиков и специалистов сварочного производства по НАКС, а также все виды контроля сварки и металлов. Телефон 70 76 20.